Гүзәл, син имтиханга әзерләнә башладыңмы? Әйе, бик катлаулы имтихан. Яхшы әзерләнергә кирәк. Кара, халыкара конференцияга чакыру килгән. Кая? Нинди конференция? Темасы туган телләрне өйрәнү һәм саклау. А кайда була? Мәскәүдә. Минем бу конференцияда катнашасым килә. Мин дә катнашырга телим. Безгә 2 атна эчендә анкета тутырып җибәрергә кирәк. Карыйк әле. Нәрсәләр сорыйлар? Исем, фамилия, уку урыны, чыгышның темасы. Гүзәл Кабиров. Казан Идел буе федераль университеты. А чыгышның темасы ничек була? Уйларга кирәк. Мин татар теленең үсешен өйрәнәм һәм шул турыда мәкалә әзерләргә телим. Ә син? Ә мин татар телен өйрәнү турында сөйләрмен. Чыгыш ясау өчен безгә тагын нәрсә кирәк булачак? Аларны да сорыйлар. Экран, проектор. Безгә кунакханәдә урын кирәк булачакмы? Әлбәттә, 2 урын кирәк дип яз. Булды, яздым. Җибәрәбезме?